Әйтеп үткәнемчә, тамашачылар инде күптән язган, ләкин чыгарырга мөмкинлек булмаган хатларны да гафу үтенеп укып китәм. Шуларның берсе безгә Иске Кулатка бистәсеннән килгән иде. Үзләренең кадерле кодагылары Абдрәшитова Гөлйөзем Зиннәтулловнаны узган матур туган көне белән ихластан кодалары Рәшит Яхевич, Мәүлегөл Хусайновна Ардислановлар, улы Илдус, килене Римма, оныклары Илсаф һәм Алина, кодашасы Надия дә ихластан котлыйлар. Кода-кодагылар, алар кеше өчен бик якын туганга әвереләләр. Чөнки синең балаң, аларны шулай ук әти-әни дип якын күреп атый башлый. Менә кодагыебыз Гөлйөзем дә безнең өчен бик якын һәм кадерле. Ул балаларыбызны бер тигез күреп, оныкларыбызны үстерешеп, безне хөрмәтләп, аралашып яши. Гомумән кодагыебыз аз сүзле, ләкин бик олы йөрәкле, киң күңелле кеше. Аның шул кадәр эчке дөньясы матур. Гомердә күңел рәнҗетеп авыр сүз әйтми. Бер кайчан начарлык теләп усал карамый ул. Безнең балаларның юлларын берләштергән язмышка да без бик рәхмәтле. Аларга да бәхет теләп, кодагыйга олы саулык, җан тынычлыгы теләп калабыз. Туган көне белән котлап, аңа ни теләгәннәре, ни сораганнары кабул булсын иде дибез. Мөмкинлек чыккан сайын ешрак аралашып гомер итик. Бәхет дигән шәшкә бигрәк назлы. Аны үстерүләр шул авыр. Тоймабыз да, гомер дигәннәре үтеп китеп артта ул калыр. Кодагыйның кайчан барып кермә, кырган була тулы табыны. Юатырга сүзе дә табыла, гел тынычтай сыман бар җаны. Кытлап матур туган көне белән изге теләк телибез аңа. Бирсен Раббым озын-озын гомер, җитәрлек исәнлек тә сиңа. Шаккаттырып тирәендәгеләр ис китереп гөрләп яшәле. 30-дагы сыман дөрләп янып, шәшкә булып матур яшнәле. Көнләшсеннәр дошман дигәннәре, шатлансыннар дуслар, туганнар, синең сыман матур кешеләр ул, тик 1000 елга берәү туганнар. Кадерле Гөлйөзем Зиннәтулловна, кода-кодагыларыгыз, Ардислановлар гаиләсе сезгә олы бәхет, бетмәс төкәнмәс уңышлар теләп, бүләккә җыр юллыйлар. Бәхетле булыгыз. Biz bulsun deyip tırışıp gün itəbiz. Doğası uğur taqtağlarını ümit bilen kütəbiz. Birge bir demlikdə günne yemli bu durmuş. Bir verilgen ömürdəsi matur yaşarga tırış. Birge yaşarga tırış. Dostlar bulsun yanımızda, en yakınlar yanaşa. Qanatlı bulgan xiyallar, valga şakrat indəşə. Birge bir demlikdə günne yemli bu durmuş. Bir verilgen ömürdəsi matur yaşarga tırış. Birge bir demlikdə günne yemli bu durmuş. Bir verilgen ömürdəsi matur yaşarga tırış.
Кошларны гүл итик Бәхет шатлыклары белән Бергә гомерләр көтик Бергә бердәмлектә Генә ямлы бу тормыш Бер бирелгән гомердә Син матур яшәргә тырыш Бергә бердәмлектә Генә ямлы бу тормыш Бер бирелгән гомердә Син матур яшәргә тырыш Бер бирелгән гомердә Син матур яшәргә тырыш Матур яшәргә тырыш